Без 8 Е классының әниләре. Әйе, безнең класс җитәкчесе Рамил Гумарович. Мин Вилданов Нариманның әнисе. Мин Мансуров Шамилнең әнисе. Оештыра белә торган, балаларның күңелен аңлый торган, менә шундый ничек әйтим инде, кыска вакыт эчендә балаларны туплады дип әйтим инде, оештырды, җыйды. Ират укытучы буларак ул дөрес тәрбия дә бирә әле, укыту процессыннан тыш. Шуңа бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Без һәм балалар аны нык хөрмәт итәбез. Безнең балаларыбыз бик актив. Ул шушы активлык Рамил Гумаровичтан барсы да идет. Барсы да шуннан, аңардан бара дип әйтәм. Һәр балага үзенең подходын табып, үзенең сәләтен ача ала.